Барыгызга да хәерле. Сезнең әлбәттә сораулар бардыр инде ни өчен мәктәп? Мәктәп сүзен барыгыз да белә, бу ниндидер белем бирә торган, акыл бирә торган урын. Мәктәп ул монда урысча аббревиатураның татарча ителеше, чөнки без башта атарга теләгән идек меценатский клуб для татарских проектов дип, МКТП, һәм без шул 4 хәрефтән мәктәп дигән татар сүзен чыгардык. Бу бүген генә барлыкка килгән фикер яки идея яки проект түгел. Әгәр тагын берни күчерсәгез слайдны. Презентация бирмәделәрме? Рөстәм. Без бу менә бу татар оешмалары җитәкчеләре дигән төркем, ул берничә ел буе татар яшьләре көннәрендә катнашып, андагы лидер лидер дәрәҗәсен алган, берничә ел буе лидер булып сайланып, менә эшләре билгеләнеп килгән кешеләр, һәм менә бу соңгы 7-8 елның лидерлары, алар үзара бик нык аралаша, аларның бик күп уртак проектлары бар, һәм былтыр татар яшьләре көннәренең юбилей җыелышында шушы лидерлар үзара сөйләшеп, хәзерге вакытта төрле регионнарда үзләренең проектларын булдыручы яшь активистларга ярдәм йөзеннән үзләренең грантлар булдырдылар фондын, һәм безнең үзебезнең дә проектларыбыз бик күп. Бу безнең төркем эчендә кая фотография? Безнең төркем эчендә монда Пермь бар, Мәскәүне күрәсез, Астрхан, Сартау һәм Себердән Омск шәһәреннән. Без төрле төбәкләрдә үзләребезнең проектларыбызны да ясыйбыз, үзебезнең дә эшебез күп. Шул ук вакытта башка яшь активистларның да ниндидер инициативаларын хуплыйсыбыз килә. Һәм алар бу грант системасына заявка бирү, ниндидер субсидиялар табу вакытында мотивациялары югалмасын өчен без үзебездән кичкенә генә мотивация булдырырга тәкъдим иттек. Һәм былтыр 30-нчы татар яшьләре көннәре вакытында менә шушы клубка нигез салдык. Ул әле рәсмиләштерелмәгән. Ягъни бу шундый романтиклар төркеме, без үзара ай сайын взнос кертеп барабыз, һәм безгә килгән ниндидер гаризалар буенча регионнардан килгән, мәсәлән, без шундый мероприятие уздырырга телибез, безнең шундый бюджет дип килгән гаризаларны карыйбыз, һәм аларга үзара киңәшкәчтен, аларның гаризаларын, сметаларын карагачтан ниндидер сумманы бүлеп бирәбез. Мәсәлән, безнең бусы безнең планнар. Мин просто кейсларны әйтергә телим. Безнең әлегә 3 кейс булды. Без былтыр шул ук Идел яшьләр үзәге уздыра торган татар яшь татар лидеры мәктәбе вакытында анда катнашкан регионнардан килгән гаризаларны карадык. Алар үзләренең проектларын тәкъдим иттеләр. Һәм без шулардан 3-сен сайлап алып, аларга акчалата ярдәм итәргә булды. Акчалата ярдәм плюс спикерлар белән ярдәм һәм тагын ниндидер башкача ярдәм, ягъни матди ярдәм генә түгел. Безнең шул ук лидерлар үзләре спикер буларак, ниндидер тренер буларак, шул регионнарга, ниндидер форумнарга, фестивальләргә барып чыгыш ясыйлар. Булар барысы да волонтер форматында, ягъни юл эчендә, гонорар эчендә акча сорамыйлар. Һәм әйдәгез нидәрне карыйк, планнарны. Безнең 2021 елга план. Менә бу без акча биргән 3 проектның тормышка ашуы. Без аларны карап күзәтеп торабыз. Шунлыкта хәзерге вакытта без грант биргән 3 проектта инде чынга ашты. Бу Омскидагы татар авылындагы, Тайчы авылындагы китапханәнең реставрациясе өчен, яшьләр бүлмәсе булдыру өчен бирелгән бер сумма. Аннары Мордовиядә татар яшьләренең җәйге лагере өчен бирелгән тагын бер сумма. Һәм
ярдәм итегез Пензадагы татар яшьләре өчен лидерлар тренингы уздыру. Без анда акча да бирдек һәм безнең лидерлар үзләре барып спикер буларак та чыгыш ясадылар. Ниндидер тренинглар, ниндидер мастер-класслар уздырдылар. Менә шулай ярдәм итеп була. Регионнардагы яшьләргә, аларның эшләренә, оешмаларына, чөнки бүтән җирдә дә, бүтән регионда да ярдәм итәм дип торган бай татарлар, спонсорлар, меценатлар юк. Яшьләр, активистлар, татар теле өчен, татар мәдәнияте өчен нидер эшләргә теләгән яшь активистлар бар. Һәм аларга башлап җибәрү өчен менә бу эшчәнлек теләген югалтмас өчен шушындай нинди дә булса этәргеш кирәк. Августтан декабрьгә хәтле менә без инде беренче пунктны эшләп киләбез презентация нидә бөтен дөнья татар яшьләре форумы вакытында. Бу 3 проекттан без хәзер отчетлар кабул итәчәкбез. Аннары икенче тапкыр башлап җибәрәчәкбез бу грант конкурсларын, ягъни менә бу ел узачысы татар яшьләре лидеры мәктәбендә без тагын гаризалар кабул итәчәкбез, аларны караячакбыз. Конкурстан узганнарга акча бүлеп бирәчәкбез, краудфандинг платформасын булдырачакбыз и күбрәк өлеш керткән меценатларны бүләкләячәкбез, рәхмәт хатлар тапшырачакбыз. 3 елга планнар. Менә монда әлбәттә без 1-0 артып җибәргәнбез, чөнки ай сайын күпмедер акча бүлеп бирергә теләгән татарлар саны 3 елда 10 меңгә үк җыелмас. Безнең план 1 меңгә тутыру. Чөнки монда бер тапкыр акча бирдең дә кытылган түгел, монда ай сайын биреп барырга кирәк. Чөнки ай сайын булса, бу эш даими булса, син үзеңне бу эштә, бу проектта катнашканыңны да сизәсең. Син аның өчен янасың, көясең, булсын дип тырышасың. 100дән артык социаль проектка ярдәм күрсәтү, инвестициялар платформасы булдыру һәм төрле федераль һәм региональ грант программаларында катнашу. Чөнки бу меценат клубының үзенә дә ниндидер матди чыгымнары бар. Эре спонсорларны җәлеп итү һәм без яраткан бүләкләү пункты. Ни өчен без тәкъдим итәбез? Сезнең әлбәттә шундый теләк уянадыр. Меценатлар клубы, аларда акча бар. Безнең проект уздырасыбыз килә, проект ясасыбыз килә, безгә акча кирәк, аларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу презентациянең төп максаты киресенчә бездән акча алсыннар әле дип сезгә ниндидер яңа табыш чыганагын күрсәтү түгел. Киресенчә сезне менә бу меценатлыкка җәлеп итү. Әгәр сезнең милләт өчен, төрле татар проектлары өчен йөрәгегез яна икән, ничектер ярдәм итәсегез килә икән, ничек икәнен белмисез икән һәм үзегезгә теләктәшләр таба алмыйсыз икән, сез менә монда кушыла аласыз. Без инде бу теләктәшләрне эзли башлагачтан булдырдык Instagramда үзебезнең аккаунтны. Анда әлегә бик аз кеше. Ул атала Мәктәп клуб. Презентацияда бармы урыстан? Мәктәп клубның Мәктәп аскы сызык һәм клуб. Вот. Ничек итеп минем фонд барлыкка килә? Ягъни бу клубка керүче һәрбер кеше башта керү взносы түли һәм ай сайын 1 мең күчереп бара. Бу акчалар буенча отчет һәрбер кешегә күренә. Күпме килде, кемнән килде һәм кая китәчәкләр. Һәм без әлегә без үзара бик таныш, бик дус, без бер-беребезне беләбез. Клуб киңәя башлагачтан без әлбәттә финанс отчетын квартал сайын чыгарып хисап биреп барачакбыз. Бу кергән акчалар кире кайтарылмый. Ягъни сез мәсәлән 1 ел акча керттегез дә, яңадан соң нәрсәгәдер кәефегез китте дә, әйтәсез, китерегез миңа теге 12 меңне. Сезгә кайтармый, чөнки алар инде проектларга инде кирип китәләр. Алар клуб хисабында сакланалар. Һәм кемнәргәдер ниндидер документ эшләрен алып баручыларга бу хисаптан ниндидер хезмәт хакы да түләнә.
Бу керу чыгу кебек устав материаллары һәм клубның структурасы президент, нигез салучылар, клубның шурасы һәм клубның әгъзалары. Алар бөтенесе дә карар кабул итүдә катнашалар, ягъни ниндидер президент яки ниндидер совет кына үзе генә карар кабул итми, ниндидер проект ошамый икән, бүтән әгъзалар да тавыш бирә, бүтән кешенең дә хәл итәргә хокукы бар. Так, бу президентның һәм ниләрнең гамәлгә куючыларның функциялары һәм хокуклары. Вот, ничек итеп клубның әгъзасы булып була. Беренче взнос, ай сайын кертелә торган взнослар һәм аннары тавыш бирү хокукы бар. Ну, монысы инде соңгысы, ул просто без бераз усалрак булырга телибез, ләкин мондый әйбернең әлегә булганы юк. Һәм бусын әйттек инде нәрсәгә китә, һәм ел сайын клуб җыелып сөйләшә, аралаша, фикер алыша, тәҗрибә алыша һәм ниндидер катнашучыларны бүләкли. Бу әлбәттә мондый процесслар гадәттә Казанда. Чөнки бу лидерлар һәрвакыт очрашалар ниндидер форумда яки бу татар яшьләре көннәрендә, ягъни очрашу урыны Казан. Әлбәттә, минем чыгышым 14 октябрьдән 15 ноябрьгә хәтле барган халык саны алу кампаниясына багышланган һәм соңгы 2 ел арасында татар милләте өчен, Рәсәйдәге яшәгән халыклар өчен бу минемчә иң мөһим вакыйга, чөнки менә бу халык саны алган вакытта гына без масса күләм чараларында һәм бүтән халык, гади халыкка карата да үзебезнең милләтебезне, үзебезнең этник потенциалыбызны күрсәтә алабыз. Һәм у вакытта менә халык саны алу алдыннан аны инде дәүләт органнары мондай механистик вазгыять дип әйтәләр, ләкин чын барлыкта бу Рәсәйдә һәм кайбер төбәкләрдә чын көрәшкә әйләнде. Шуңа күрә мин халык саны алу алдындагы көрәшне ничек сәер булса да, сәер ишетелмәсә дә әйтер идем, бу абстракт саннар өчен генә көрәш түгел. Бу әлбәттә безнең киләчәгебез, безнең нинди кайдагы проблемаларыбыз һәм булуын күрсәтә һәм безгә яңа шанслар бирә. Нинди шанс? Бу иң мөһиме безгә икенче дәрәҗәдәге сорауларны беренче дәрәҗәдәге сораулардан аерырга ниндидер үрнәкләр күрсәтә. Халык саны алдыннан инде безнең берничә төрле проблемалы регионнар барлыкка килде. Әйтү беренчедән Башкортстан, икенчедән Себер яклары, әлбәттә Төмән өлкәсе һәм Астрахан. Менә бу регионнардагы проблемалар турында кыскача гына әйтеп китәсе килгән иде. Башкортстандагы яшәгән татарлардан мин үзем менә Башкортстаннан тумышым белән әйтәсем килә, бу безнең өчен хәзерге көндә иң зур проблем регион. Чөнки беренчедән монда иң күп татарлар яши һәм мин иң мөһим әйтер идем, татар милләтенең киләчәге ул Татарстан һәм Башкортстан регионнарына кагылачак, чөнки нинди негатив сценарий белән без яшәсәк тә, турыслашу, юкка чыгу, миграцияга китү, менә бу ике регионда гына татарлар минемчә иң негатив сценарий белән барсак та милләт буларак саклана алды. Шуңа күрә бу регион безгә бик мөһим. Икенчедән, бу регионда кызганычка каршы менә шундый зур төркемнәр барлыкка килде, татарны башкорт булып яздыру, кызганычка каршы бу дәүләт тарафыннан ярдәм итәләр бу төркемнәргә. Менә ничек дип әйтәйем инде, бу төркемнәр үзләренең максатларын тормышка ашыра алса, без үзебезнең шактый гына милләттәшләребезне бу халык саны алдыннан соң югалтырга мөмкинбез. Без әлбәттә монага каршы чыгабыз, без монага контр пропаганда да алып бардык. Менә соңгы 2 ел арасында безнең төркем Татар Мира һәм Татполит YouTube каналларында хәтсез шактый видеолар чыгардык, аннан соң халык белән эш алып бардык, китаплар чыгардык. Һәм без күрәбез, безнең эшебез ул юкка чыкмады, чөнки бу республикадагы риторикада, ниндидер планнарда шуның аркасында үзгәрә башлады. Аннары икенче проблема Башкортстан белән бәйле, менә монда алып барган пропаганданы, сез татар түгелсез башкорт дигән алып баручы пропагандистлар, алар кызганычка каршы безнең бүтән төбәкләрдә дә татарлар арасында фитнәлек тудырды. Мәсәлән, шул Себердә
сіз татарлар түгел, сіз Сібір татарлары деген төркемнәргә ярдәм итәләр һәм Астрахань өлкәсендә анда инде татарларны ныгай булып яздыруга шактый көчләр тудырдылар. Шуңа күрә бу очракта инде безгә Башкортстан шундый төпле регион һәм иң мөһиме тагын соңгысын әйтеп китер идем, Башкортстан нигә безгә мөһим, чөнки хәзерге көнгә хәтле менә Татарстанны карасак та безнең милли интеллигенция хәтсез шул Башкортстаннан чыгып бара һәм Башкортстан татарлары хәзерге көнгә хәтле татар милли интеллигенцияның шундый бер сүнмәс чишмәсе агып ята. Шуңа күрә дә безгә Башкортстан татарларын сакларга тырышырга кирәк. Себергә күчсәм инде Себер проблемаларына сез монда Төмән өлкәсеннән килгән милләттәшләребез бар дип ышанам. Ул очракта безнең анда нинди төп проблема, анда хәтсез татарларны, сез Себер татарлары айрым халык дигән шундый бер тенденция бара, пропаганда алып барыла. Һәм монда нинди куркынычлары бар. Без беренчедән үзебезнең саныбызны кәметергә мөмкинбез. Икенчедән, менә бу процессларны алар ничек аклаталар? Алар әйтәләр, янәсе Себер татарлары айрым милләт булып аерылса, без төп халык статусын алабыз да, ул очракта үзебезнең хукукларыбызны яклай алабыз, җирләребезне саклай алабыз, үзебезгә дәүләттән акча алабыз. Ләкин бу бик зур ялгышлык, безгә моны аңларга кирәк. Чөнки ул очрак Россия менә Советлар Союзы таркалган вакыттан соң әле бер халык та Россия ичендә төпле халык, то есть статус коренного народа алай алмады. Ул вакытта менә безгә бик яхшы үрнәк ул Нагайбәкләр. Мәсәлән, бу Чиләбе, сез белмәсәгез, мен әйтәм, Нагайбәкләр ул татар милләтенең төркеме, Чиләбе өлкәсендә яши, территориясында. Менә алар 89 елдагы җанисәптә үзләрен айрым халык дип яздылар, шулай ук төп халык статусын алабыз дип. Ләкин хәзерге көнгә карасак, аларның хәлләрен дип әйтәйек, алар юкка чыгып баралар, саннары кәмеп бары, үзләре булсашалар. Һәм аларның төпле регионы, ул Нагайбәк районы Чиләбе өлкәсендә, ул бик депрессив, иктисади, социаль яктан депрессив регионга әйләнгән, халык аннан чыгып китә. То есть Нагайбәкләр алар беренчедән үзләренә төп халык статусында ала алмады, икенчедән үзләре этник төркем буларак та юкка чыгып баралар. Һәм хәзерге көндә Нагайбәкләр үзләре Татарстанга килеп ярдәм сорыйлар, ләкин Татарстанларга берничә ярдәм итә алмый. Нигә? Чөнки алар айрым халык, айрым регионда яши. Менә шуны да, менә бу Нагайбәкләрнең дә тискәре үрнәген үзебезгә, үз алдыбызда тотып, халык белән сөйләшкән вакытта, җәмәгатьчелек белән эш алып барган вакытта үзебезгә ниндидер үрнәк булып күрсәтеп торырга кирәк. Менә татардан аерылсаң, сине нинди киләчәгең көтә дигән. Шул вакытта Астраханьда инде икенче проблема бит, андагы яшәгән татарларны, юрт татарларын ныгай дип яздыру мәсьәләсе бар. Аннан соң инде менә яңадан шул безнең башкорт пропагандистлар аркасында тагын бер проблема чыкты, ул мишәргә бүленү. Аны инде яхшы ягы бар, мондай Пенза, Нижгар якларында бик аңа буйсынмадылар, ләкин Башкортстанда мишәрләр өчен аерым милли мәдәни комплекс ачтылар, аларны шулай аерым милләт дип эшләтергә. Менә бу вакытта бер төпле сорау туа. Менә мин кичә генә үзебезнең төшке ашта аралашканда сөйләшеп киткән бу проблемага, ул диалектларны укыту. Кайбер безнең милләттәшләр арасында шундый идея бар. Менә мәктәпләрдә татар теле генә түгел, безнең диалектларны укытырга кирәк. Исегезгә төшерәм, татар телендә Себер татар диалекты, Мишәр диалекты һәм урта диалект бар дип. Бу минемчә, даже минемчә дә түгел, бу дөнья күләменең вазгыятын карасак, бу зур хата. Нигә? Чөнки бер җирдә дә диалектларны мәктәп системасында укытмыйлар. Мәктәп системасында әдәби телне генә укыталар. Кем ул диалект укытырга кирәк икән дигән шундый идеяларны тудыра мәктәп системасында бит. Алар чын барлыкта татар милләтен ваклатырга, аерым халыкларга таркатырга дигән эш алып бара. Менә безне шуны турыдан-туры аңларга кирәк. Бер җирдә дә, дөньядагы бер илдә дә диалектны мәктәп системасында укымыйлар. Шуңа күрә дә без менә үзебезнең аерым җирләрдә татар классларын ачкан вакытта да һәм мин белән күп төбәкләрдә безнең татар яшьләр оешмасы үзләре татар телен өйрәнү клубларында ачкан вакытта менә шул идеяны гел башта тотырга кирәк. Без иң беренчедән әдәби телне өйрәнергә тиеш. Хәзерге көндә әдәби телнең дә хәлләре бик авыр, телебезне югалтабыз. Ул вакытта менә бу диалект мәсьәләләре белән үзебезне ничек таркату, ничектер нишкәләргә керү, ул бик зур хата һәм зат хата да түгел. Бу ничек дип әйтәм инде, татар милләте алдында низак, бик зур низак. Шуңа күрә дә бу идеяны менә аңларга кирәк. Аннары иң мөһиме, тагын әйтеп китәсем килә, менә бу халык саны алдындагы булган проблемалар, алар халык саны алдыннан ноябрьдан соң бер кайда югалмый.
ул алдағы вакыттагы да барачак. Шуңа күрә менә без хәзерге көндә күтәргән проблемаларны, аларны гел күз алдында тотырга кирәк. Без нинди чаралар үткәрәбез, нинди проектлар тормышка ашырабыз, нинди халык арасында пропаганда алып барабыз. Без ул вакытта гел шуны күздә тотырга тиеш. Бу проблемалар бүген генә юкка чыкмый. Шул вакытта инде сезнең сорау туады. Нәрсәсен безгә эшләргә, җәмәгатьчелеккә, оешмаларга? Иң беренче минемчә, монда әле безнең ай ярым вакытыбыз калды. Иң беренче халык арасында аңлатма алып барырга кирәк. Халык саны алында һәр татар катнашырга тиеш. Иң беренчедән мин яман әйтәм, чөнки зур шәһәрләрдә 30% халык гомумән ишекне ачмый һәм халык санында катнашмый. Менә ул очракта инде халык ишекләрне ачмасаң, теге халык саны алып баручы специалистларны кертмәсәң, ул вакытта безнең минем презентациям булай бит. Госуслуга аша да моны эшләп була. Бу госуслуга аша халык санында катнашу беренчедән ул менә шул шәһәрләрдәге яшәүләргә кагыла. Хәзерге көндә пандемиядан да кеше курка, и вообще теге кешене кертергә куркалар. Икенчедән менә монда ике слайдым да бар. Менә госуслуга порталына кирип, шулай итеп үтә аласыз. Хәзерге көндә әле анда төпле ни юк, ничек инструкциясе менә бу өстән эшләнелгән, ләкин кулланырга теләсәгез һәм халык белән сөйләшкән вакытта сез моны аңлатырга тиешсез. Һәм иң мөһиме, халык саны алган вакытта сез бит үзегез өчен генә түгел, үзегезнең әниегез, әтиегез, әбиегез, бабаегыз өчен дә халык госуслуга аша менә бу халык саны алуда катнаша аласыз. Икенчедән инде бу госуслуга аша катнашу ул безнең проблемалы регионнарга кагыла, чөнки без беләбез, менә шул Башкортстанда үткән халык саны алган вакытта ялганлы информация булды, фальсификация бирелде. Татарны башкорт булып яздырды. Менә инде госуслуга аша үтсәк, андый проблемалар шактый кәмичәк. Шуңа күрә безгә дә менә шундый проблем регионнарда госуслуга аша катнашыгыз дип татарларны чакырырга кирәк. Аннары нәрсә әйтәсем китер иде, тагын бераз әйтәм. Бу проблемалар юкка чыкмый, алар югалмый, менә без аны күз алдыбызга тотырга кирәк. Бернинди халык белән сөйләшкән вакытта безнең милләт графасында татар дип яздырырга, бернинди анда Мишәр татары, Себер татары, Типтәр дип андый язмалар булырга тиеш түгел. Шуны аңлатырга кирәк, чөнки сез алы язсагыз, сезне бүтән халык саннарына кертергә мөмкин. Һәм икенче момент, туган тел графасында шулай татар теле язырга кирәк. Менә күп кеше уйлый, туган тел ул мин һәр көн сайын сөйләшкән тел дип. Менә сезнең арагызда чит төбәкләрдән килгәннәр арасында татар телен бик яхшы белмәүчеләр күп. Әйбәт, урысча күбрәк сөйләшәбез. Ләкин ул вакытта да сез белергә тиешсез, туган тел ул син көн сайын сөйләшкән тел түгел, ул синең милләтеңнең теле. Шуңа күрә ничек булса да, даже татар телендә исәнмесездән рәхмәт дигән сүздән башка бүтән сүз белмәсәгез дә, ул графада татар теле дип язырга тиешсез. Нигә мөһим? Чөнки анардан соң сез үзегезнең регионнарыгызда, мәктәпләрегездә татар теле класслары ачырга теләгегез туса, сез шул чиновниклар янына барсагыз, сез ул вакытта ничек эшлисез? Сез менә бу халык саны алымдагы цифрлар белән кулланасыз. Менә сезнең авылыгызда, сезнең шәһәрегездә ничә татар телле халык яши. Аларның саннары әз булса инде, сезгә менә бу классны ачырга кирәк икән исбатларга сезгә бик авыр булачак. Чөнки алар әйтәләр, татар телен белгән кешеләр безнең шәһәрдә әз, әйдә ача алмыйбыз. Саннары күп булса инде, безнең мөмкинчелекләр күбрәк була. Аннары үзебезнең озын сүземнең кыскачарак әйтәсем килер иде. Чыгышымны нәрсә белән тамамлыйм. Күренекле кыргыз язучының шундый сүзе бар. Һәр милләт ул туклы булырга тырыша һәм мәңгелекле булырга тырыша. Ну, татарлар инде ул көчле милләт, без башка үлмәсбез дип уйлыйм. Без чөнки эшләргә яратабыз. Инде мәңгелекле булуыбыз, безнең балаларыбызның, оныкларыбызның киләчәге булу, ул бездән тора, җәмәгатьчелектән. Чөнки татардан башка, татарның киләчәге беркемне дә кызыксындырмый. Үзебез тырышмасак, бу безнең өчен бу эшләрне беркемдә тормышка ашырылмыйчак. Рәхмәт. Без 2 ел элек шулай форум кысаларында Ачык университет проектын сезгә тәкъдим иткән идек. Менә бүген инде шул 2 ел эчендә башкарылган эшләрнең нәтиҗәләрен күрсәтербез һәм кем инде безнең проектыбыз белән таныш түгел, аларны таныштырып китәрбез. Нәрсә ул Ачык университет? Ачык университет ул татар телендә онлайн белем бирү порталы. Ул 2019 елда Бүтән дөнья татар яшьләре форумы тарафыннан булдырылды һәм Акыл фабрикасы проекты белән бергә эшләнелде.
Biz Татар яшь программистлары Ачык университетінің онлайн платформасын эшләргә булдык һәм 2019 елның ноябрь айында Univер.Tatar дигән платформа дөнья күрде һәм шул вакыттан алып безнең курслар офлайн һәм онлайн форматта уза башлады. Проектның максаты ул татар телендә сыйфатлы белем бирү, татар теле белгечләр һәм интеллигенция тәрбияләү һәм инде татар телле интеллектуаллар берләшмәсен булдыру. Биредәге сайтта сез бу проектка нигез салучыларны күрә аласыз. У Айрат Физрахманов, тарих фәннәре кандидаты, Тәбрис Яруллин, Бөтен дөнья татар яшьләре форумының 4-нче рәисе, Радиф Кашапов, журналист һәм музыкант, һәм Линария Муслимова, хәзерге вакытта Бөтен дөнья татар яшьләре форумының рәисе. Әлеге слайдта хәзерге вакытта оештыру төркемен күрә аласыз. Мин проектның менеджеры булам. Райнур Хасанов, IT-координатор, Амин Нуруллин, проектның контент менеджеры. Ул хәзерге вакытта Нидерландыда белем ала һәм Ачык университетны популярлаштыра. Лейсан Фахриева, курслар координаторы. Хәзерге вакытта безнең сайтыбызда 11 курс. Шул 11 курсны эшләүдә 74 белгеч катнашты. 2 ел эчендә 1600 кеше теркәлеп, курслар узып, 600 студент сертификат алды. Безнең беренче эшләнелгән курслар, алар татар тарихына һәм мәдәниятенә багышланган. Аларның авторлары Айрат Физрахманов, Радиф Кашапов һәм бу курсларны оештыруда, эшләүдә Фаяз Хуҗин, Искәндәр Гыйләҗев кебек һәм Нурбәк Батулла кебек шәхесләр, лекторлар катнаштылар. Һәм иң популяр курсларның берсе ул мөгаллим курсы, ул татар теле укытучылары өчен эшләнгән курс. Бу курсның авторы Рашад Якупов. Һәм шулай популяр курсларның берсе ул гаиләдә татарча мөхит. Ул бик актуаль булган, гаиләдә тәрбия темасына багышланган. Аның авторы Эльза Набиуллина. Яшьләргә кызык булган курслар ул сөйләм skills, ораторлык осталыгы, акча белеме, финанс грамоталыгы һәм график дизайн нигезләренә өйрәтүче курс. Шулай ук сайтта әдәби лаборатория һәм татар дизайнына багышланган курслар да урнаштырылган. Һәм инде безнең иң соңгы чыккан курс ул татар теле интенсивы. Әлеге курс Казан шәһәренең хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләр өчен махсус эшләнелде. Курсларны үтү өчен Univер.Tatar сайтына кирип теркәлергә кирәк һәм һәр үткән кешегә шундый квалификация күтәрү таныклыклары тапшырыла. Шулай ук без Ачык университетының актив студентлары өчен төрле чаралар оештырабыз. Аларның берсе экскурсиялар. Күптән түгел безнең Казан шәһәрендә булды Казан Швейцариясе экскурсиясе һәм шулай ук без оештырдык Бөек Болгар маршруты экскурсиясын. Әлеге экскурсия үз эченә Болгар тарихы белән бәйле 15 җирне алды һәм бу экскурсияны без алга таба да оештырырга планлаштырабыз. Киләчәккә планнарга килгәндә, безнең күптәнге бер хыялыбыз бар, ул Ачык университет комьюнитисын төзү, берләшмә. Шул берләшмә белән берлектә төрле яңа проектлар эш итү, чыгару. Аннары безнең сайтыбызны бик күп кешеләр мобиль кесә телефоннары аша карыйлар, проектка кушымта эшләргә теләк бар һәм инде курсларның сыйфатын арттыру. Бик күп кешеләр рус телендә һәм инглиз телендә субтитрлар сорыйлар. Шулай ук вузлар белән хезмәттәшлек итү. Мәктәпләр өчен махсус курслар эшләү. Ничек итеп сез Ачык университетны үстерүдә өлеш кертә аласыз? Беренче чиратта ул әлбәттә иң җиңеле сайтка кирип теркәлеп курслар үтү һәм шулай ук сез үзегезнең социаль челтәрләрдә төрле чатларда тарата аласыз безнең турында мәгълүматны. Шулай ук оештыру командасына кушылып бергә курс эшләү мөмкинлеге дә бар һәм шул ук вакытта материаль ярдәм шулай ук файдалы булачак. Әлеге слайдта безнең сайтны күрәсез. Әйтеп киткәнебезчә, ул Univер.Tatar адресы буенча урнашкан һәм Instagram Univер.Tatar. Instagramда без курслар турында мәгълүматтан тыш төрле кызыклы контент чыгарып барабыз.
Шулай ук безнең ВКонтакте һәм Фейсбукта да үзбекләребез бар. Һәм Телеграмда безнең Телеграм канал һәм һәм безнең чат бар. Анда безнең Ачык университетта онлайн белем алучы студентлар җыелган һәм алар курслар буенча һәм башка темаларга фикер алыша алалар. Әгәр дә сораулары булса инде алар белгечләргә сораулары булса, шулай без ярдәм итәбез. Һәм инде чыгышны алзагында әйтеп китәсе килә. Без татарлар гыйлем алу белән аерылып торганбыз калган халыклардан. Һәм шуңа күрә без бик ышанабыз, Ачык университет проектының киләчәге бик зур булыр. Шуңа күрә безнең сайтыбызга кирегез, безнең платформада белем алыгыз. Без тәкъдимнәргә һәм идеяләргә ачык. Әлеге слайдта безнең контактлар, идеяләр, тәкъдимнәр булса, рәхим итегез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Чыннан да безнең республикабызда инде дөрес әйткәндә бу сер түгелдер, сезгә күпчелек бу мөмкинлекләр билгеледер. Ел сайын үткәрелә бик хисап чаралар һәм алар республика халкына гына юнәлдерелмәгән. Безнең Татарстан Җумһурияте мәшрутиятының 14нче маддәсе нигезендә алар безнең чит төбәкләрдә яшәгән милләттәшләр өчен дә юнәлтелгән һәм сез алар хакында чыннан да миңа калса өлешчә хәбәрдардыр һәм инде мин кайбер төбәкләрнең тәгаен кайбер чараларда катнашканын беләм. Шуннан чыгып хәбәрдә дип әйтә алам. Инде безнең Җумһуриятта менә урнаштырылган шушы җәйге ялын оештыру системасы кысаларында безнең татар телен өйрәтү өчен, балаларны мәдәният белән таныштыру өчен, тел белән, тарих белән таныштыру өчен җәйге аланнар каралган. Һәм инде кайберләрен атап үтәрмен, һәм инде менә төбәкләрдән булган милләттәшләргә шундый үтенеч, игътибар белән истә калдырып барсагыз иде, һәм инде киләсе елларда аларда үзегезнең төбәкләрдән күбрәк балаларны катнаштыру хакында уйлансагыз иде чыннан да. Монда Тима җыятыш булганда мин әлбәттә сәләттән башламасам да булмастыр, һәм инде әлбәттә сәләт системасы хакында барыгыз да беләсез. Бихисап мөмкинлекләр ачалар һәм сәләтнең хәзер ел саен үтә торган 5-6 форумы чит төбәкләрдән дә балаларны, яшьләрне кабул итә һәм бу әлбәттә зур мөмкинлек мөхиткә чумып алыр өчен. Әмма әлбәттә ул шундый милләтара мөхит, шуңа күрә ул инде теге саф татар телле генә мөхит була алмый, әмма аның өстенлекләре бик күп һәм ул өстенлекләр хакында беләсездер. Һәм инде менә сәләт белән Мәгариф министрлыгы берлектә оештыра Болгар туган тел дигән форум рәвештә үтә, форум рәвешендә үтә. Бу инде менә чыннан да татар телле мөхит, татар телле алан. Монда мин беләм төбәкләрдән балалар килә һәм инде әйткәнемчә балалар саны килүне арттырырга була алга таба. Инде менә безнең шушы сәләттән тыш булган бар әле бик хисап профильле җәйге аланнар, балар шулай Мәгариф министрлыгы тарафыннан оештырыла. Безнең татар телен Дөресендә дәүләт телләрен саклау һәм үстерү программасы кысаларында бу шулай әйтергә кирәк, Җумһуриятның зур казанышы андый программаның булуы һәм программа кысаларында бик күп балаларны кабул итүләре ул зур казаныш. Шуның өчен аерым зур рәхмәтләр оештыручыларга. Монда инде безнең берничә алан аеруча алмашлы эшли. Мин әлбәттә беренче рәттә әйтәм, үзем күп еллар эшләгән аланны, Бүләк исемле җәйге аланны Актаныш районында, Актанышта Бүләк ял һәм сәламәтлек үзәгендә үтә, сәләтле балалар өчен гимназия тарафыннан оештырыла, Мәгариф министрлыгы канатында, һәм инде ул 9 ел, 9нчы ел оештырылды. Һәм менә әйтеп китәләм, менә сез булган төбәкләрнең барысы диярлек анда ял итте, балаларында булдылар, Саратовлар, Башкортстан ел сайын бик күп балалар китерә, Пермь, Пенза, Кемерово, Ленинград өлкәләре, Казахстан, Берләшкән Әмирлекләр һәм башкалар. Ул инде зур траисса ия булган алан. Шушы аланнар системасында мөгаен иң беренче бака килгәннәрнең берседер. Һәм инде ул ел сайын 250 баланы кабул итә. Аның инде тагын бер яхшы үзенчәлеге бар. Миңа калса ул үзенчәлекне башка аланнарга да кертергә кирәктер, сакларга кирәктер. Анда сезнең балалар үзләре генә булмыйлар, ягъни төрле төбәкләрдән татарча начар белгән балаларны бергә җыеп бер урынга урнаштырудан гына аларның телне белүләре яхшы, әлбәттә аларга аралашырга кирәк. Һәм инде бүләктән генә аралашу мөмкинлеге бар Актаныш балалары белән. Һәм инде шуңа күрә анда тел табигый шартларда, табигый мөхиттә үзләштерелә инде. Анда
татар теле дәресләре менә мин теге ул аланда эшләүче буларак элек эшләгән кеше буларак әйтәләм, татар теле дәресләре үткәрелсә дә, аларның нәтиҗәлеге ул шул кадәр генә, инде чын нәтиҗәлелек, чын мәгънәсендә телне үзләштерү ул шул мөхиттә бара. Һич югы 15 җөмләне башкадагы пичекчеләр булса да мәҗбүри рәвештә булса өйрәтәләр. Башкасы килсә янәсен. Шуңа күрә мондый форсаттан файдалана кирәк әлбәттә. Безнең Мамадышта Нурлы Алан исемле алан, лагерь шулай ук инде 3нче ел оештыра дип беләм. Дуслык исемле алан шулай узаны теге безнең бүләкнең бер үзенә күрә бер конкуренция күрә иде элегрәк. Дуслык аланы, Гөлстан аланы һәм Тартария исемле форум. Тартария форумы башлангычы ул узын тарихка ия булган форум чынлыкта ул кайчаннар Актанашта оештырыла, Сәләт белән башта оештырыла, аннары Сәләтсез оештырылды, аннары Мамадышка, аннары Карчыкта менә Казанга барып урнашты. Ләкин шулай безнең менә төбәкләрдән балаларны кабул итеп, мин монда Мәгариф министрлыгына һәм яшьләр министрлыгына реклама ясыйм инде. Шуңа күрә гел сезгә карап сөйлим. Рәхмәт. Һәм әлбәттә менә бу эшем мөмкинлекләр, мин теге үзем белгән мөмкинлекләр, без Тукайновлары дигән алан безнең каршыда үтә иде һәм Идел яшьләр үзәгенең милләтебез хәзинәләре аланы бар. Булар барысы да менә сезнең өчен эшләнгән. Безнең Татарстан балалары өчен генә дип түгел, төбәкләр өчен, төбәкләрдән кызыксынган балалар килсен өчен, аларда әле кайбер аланнарда балаларны сайлау системасы да бар. Бер генә үтенеч шуннан да менә монда шуннан да кызыксынган балаларны җәлеп итү өстендә эшләсәгез иде, чөнки сез яшьләр форумының төбәкләрдәге вәкилләре асылда безнең илчеләребез, үзегез беренче чиратта бу мәсьәлә белән кызыксынган кешеләр, үзләрегезнең балаларыгыз булыр, балаларыгыз бәлки бардыр, энекәшләрегез, белгән кешеләрегез, мөмкин кадәр бу аланнарга сыйфатлы аланнарга кызыксынган кешеләр килсеннәр иде.